Сагайма син, тирә-ягыңа каранма. Әйтер сүзең туп-туры әйт. Кире уйлардан тарланма. Әлбәттә әйтерләр сиңа кара ничек татарлана. Шөкер, Аллаһы Тәгалә дан шөһрәт вә батырлыкны мулдан биргән татарларга. Кычкырмачы кәккүк, ey каршымда. Кычкырсаңчы агачлар башында. Каршыга кай моңсыз иде башым. Кайгы хәсрәт төште лә башыма. Кайгы хәсрәт төште лә башыма. Хәерле көннәр, хөрмәтле милләттәшләребез. Барыгызга да исәнлек, саулык, бәрәкәтле гомерләр теләп, татар дөньясына, аның милли тормышына, гомумән яшәешенә багышланган тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунак бар. Ул бик күпләребезнең яраткан җырчысы, халкыбызның моңлы улы Искәндәр Биктахиров, Татарстанның халык артисты. Искәндәр, менә синең үзеңгә генә хас мелизмың, башкалар белән бутамый торган моңлы тавышың бар. Менә бу сәләт каян килгән? Әти-әнидәнме бу? Ләкин әллә гаиләдә син үзең генә шундый моңлы бала булып тудыңмы? Бу нәселдән килә, бу авылда гармунда уйнаучы, кечкенә гармунда уйнаучы әти инде тальянкада уйнады, абыйлар баянда уйнадылар, энекәшләр менә шулай ук. Апалар җырладылар, биюләр. Гомумән, безнең сәхнәгә күтәрелгән син генә. Менә безнең гаиләдә энекәш Нина Юлтыева классында хореограф булып биюне бетерде, хореограф булып эшли. Илдус Биктахиров шулай ук. Ага. Федераль университетта да ул эшләп йөрде әле, ул студентларга хореография дәресләрен алып барды. Менә шушындый моңлы баланы биргән туган як, Чирмешән якларын искә алыйк әле. Авылның исемен, әти-әниләрне атап кит әле. Безнең авыл Югары Чыгытай авылы, русча Шагадай диләр инде. Чирмешәннән 7 чакрым ераклыктагы авыл инде, бик зур да түгел. Безнең нәселдә, безнең гаиләдә 12 бала булган. Әти әнинең 6 малай, 6 кыз. Ләкин бер яшькә кадәргеләре вафат булганнар. Менә берәр яшь яшәгәннәр дә шулай, игезәкләр дә булган. Шулай итеп без 8 бала үстек. Шул 8 баланың бер абыебыз гына китеп барды, 65 яшьләрендә. Барыбыз да исән-сау үстек. Без гел сәнгатькә тартылган булдык. Авылдагы энекәш гармунчы булды инде, тагын туганнан туган энекәш белән алар бөтен район чараларында, клуб чараларында баянчы, гармунда түгел, баянчылар булып яшәп килделәр, эшләп килделәр. Син үзең берәр уен коралында уйныйсыңмы ул? Әтидән калган тальянка гармунында әзрәк шыгырдатып, дым-дым көйләрен әзрәк үзем өчен алам да суздырып җибәрәм. Бу ансын булдырасың. Әйе, ансын булдырам. Сәхнәгә гармун тотып чыкканың юк бит синең? Юк, тотып чыкканым юк. Ике малаең бар бит инде, алар сәнгатькә тартыламы? Ике малай бар, әйе. Минем Сәйдәш мәдәният институтын бетерде. Һәм ул аннан төрек лицеенда да укыды. Төрек телен бик әйбәт белә ул. Төрек телен бик шәп белә инде. Инде менә яшьрәк чакта дип әйтим инде, укуны бетергән елларында гел минем белән гастрольгә чыга иде. Ул минем уң кулымда, сул кулымда булып, аппаратурада куеп, бөтен нәрсәне җайлап, тальянда уйнап, үзе җырлап, төрекчә җырлап, миңа шулай ярдәм итеп бераз йөрде инде ул. Аннан соң инде тормыш мәшәкатьләре башка якка басты үзен. Концертлар да гел булып тормый бит инде минем дә. Ә икенче улым мин Мәскәү дәүләт хореография академиясендә укыды. Ул да сәнгатьтә. Әйе, монда кергән иде дә, кечкенә килеш керәләр бит инде алар 9 яшьтә үк. Аннан соң инде бик данныйлары әйбәт дип, нечкә озын менә болай иттереп тора торган малай ул. Хореография академиясенә Мәскәүгә барып карамыйсызмы, күрсәтеп карамыйсызмы дип әйткәннәр иде миңа шунда кайбер укытучылар да. Шуннан аны алдылар. Бик күп бала арасыннан алдылар. Аның бөтен бөтен ниләре туры килеп тора инде аларның ниләренә, шартларына. Ләкин укып бетермәде ул анда. Ничектер, менә ничектер ни. Я футбол уйнарым мин, тегеләй, болай дип, менә шулай иттереп укып бетермичә, аннан соңгы елын, анда бит мәктәптә дә укыйлар параллель рәвештә. Соңгы елында кайтып укып бетереп инде хәзер гади бер эштә эшли дип әйтим инде, кафелар тирәсендә эшли. Менә Искәндәр Биктаһировны Искәндәр Биктаһиров итеп сәхнәгә чыгарган. Менә аның, ничек дип әйтим инде, визит карточкасы булган җыр дип кайсы җырны атар идең? Мин әйтер идем, беренче елларда ничектер дәүләт җыр ансамблендә эшли башладым. Мин иң беренче баскыч шунда булды. Башкача керер мөмкинчелек юк минем кайбер эстрадага. Шунда ук җырлый башлагач та мин уйлап алдым, әһә, болай икән, ансамбльдә калырга кирәк түгел миңа. Минем аерым җырлыйсым килә. Сольный башлап җырлау өчен миңа номерлар бирерләр ие, әлбәттә. Һәм шулай иттереп Дүртөйле авылы көе, халык көе яздырдым мин. Аннан соң гармун, гармун. Дусларыңны онытма. Аннан соң Ядкәр көе. Менә бик яраткан җырларымның берсе иде Ядкәр. Әйе, әйе, ул яңгырады инде ул бик күп. Бик күп, әйе. Ул вакытта бит беләсезме, җырчының бер җыры чыга. Дөньяга дип әйтим инде, татар дөньясына, Анда Казан бер генә радио, бер генә телевидение бит әле. Төзелеп торган җырчылар да, бер җыр чыга да, шул җыр белән син атта барган кебек барасың. Әйе. Инде багажыңда халык көйләре өстәлеп барса, бигрәк тә әйбәт инде ул. Менә шушылай башладым мин. Аннан соң бит әле бар әнкәйләргә багышланган нинди матур җыр. Ул бик озак сораулар буенча да яңгырый килде инде. Ак яулыкта әнием дигән җыр, әйе, гел яңгырап килде. Гел яңгырап килде менә ул җырлар. Кердем кар урманнарга. Кердем кар урманнарга. Гөлшат апа Зәйнашева сүзләренә. Аннан соң Сәлам язам дигән җыр шулай ук. Әйе, ансы бит әле үз көен ялгышмасам. Юк, ансы халык көйләре. Халык көйләреме ул? Халык көйләрен әйтәм мин. Әйе, бик матур җыр ансы да. Менә бүгенге көндә репертуар, менә эстрадага карасак, андагы җырчыларның репертуарына карасак, халык көйләре бик сирәк яңгырый бит. Аны эзләмиләр алар. Әле менә бүгенге көндә дә мин тапкан халык җырларым бар. Әле эшкәртеп чыгып җырланмаган әле. Кайсынадыр фонограмма кирәк инде гел баян белән генә җырламас өчен. Әйе. Алар аны эзләп тормыйлар. Алар менә шоу-бизнесның таләпләре шундый, шау-шу, хәрәкәтчән, кызу булсын. Әллә ни уйлап тормасын халык, аяк тибеп кул чапсын. Әйе. Әмма ләкин матур тавышлы җырчылар бар бит яшьләр. Бик күп. Гаҗәп матур, моңлы-моңлы, озын-озын көйләрне суза алырлар ие. Ләкин менә шоу-бизнесның, шоу-бизнесның таләпләре башкача булу сәбәпле алар кемгәдер тиз генә бер бер халыкның күңеленә эләктереп алырдай берәр шигырь юллар табалар да тиз генә. Өч ноталык җыр Әйе, музыка язып куя инде аның музыканты һәм шулай иттереп ул ул инде тәгәрмәч әйләнә башлый шушы җырдың. Менә шушылай бара ул. Ә халык җырлары бар. Мозаффаров китапларын әзрәк ачып карарга кирәк. Ключеровның моның калынлык китаплары бар. Аның гомумән нинеке Мәсхүт абый Нимәтҗановның әллә нинди, әллә нинди моңлы-моңлы җырларны алар бит аны әллә ничек заманча иттереп, матур иттереп эшли алалар. Хәзер без шуның кадәр ул, ул мәсьәләдә мәгълүматлары күп һәм уйнаган инструментларының мөмкинчелекләре бик зур. Искәндәр, ә менә син репертуарны нәрсәгә карап сайлыйсың? Сүзгәме, көйгәме? Репертуар, әлбәттә, беренче чиратта сүзгә. Менә сүзе әйбәт булса, мин аны матурлыйм. Төрлечә иттереп, әллә нәрсәләр әйләндереп, актарып чыгарам мин аны. Димәк, репертуар... Автор, автор, автор көе булса да. Репертуар кытлыгы юк хәзер. Юк, юк, юк. Менә син хәзер бит үзең язган җырларың да. Әйе, үзем язган җырларым да бар. Менә үз язган бер җырыңны тәкъдим итик әле. Бер 15ләп җырым бар минем. Менә мин соңгы вакытларда, соңгы вакытларда инде бер 9-10 еллар буладыр инде җырлап киләм Кашыңның каралары дигән җырны. Халык сүзләренә кайбер сүзләрен үзем дә инде шомартып, кайбер сүзләрен шуңа туры китереп үзем дә яздым. Шуны җырлыйм мин. Әйдәгез шуны халыкка да тәкъдим итик әле менә бүген дә. Кашыңның каралары ла, карлыган каралары. Кашыңның каралары ла, карлыган каралары. Без үзебез аерылмадык, без үзебез аерылмадык, табигать аралады. Тавышны ничек саклап калырга? Ничек саклап тотарга аны? Аның берәр төрле юллары бармы, берәр ысулы бармы аның? Менә рәвешемне саклыйм бит. Әйе, саклыйсың шул. Егетләрчә. Әйе, егетләрчә. Чалбарымның үлчәме дә бер генә, ничә еллар үзгәрми. Ул бит үзеңә үзең шундый ни белән, шундый уй белән, фикер белән яшисең. Мәсәлән, яшьлек, яшь, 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 яшьлегеңнең сере нәрсәдә яшьлек. Минем алда япь-яшь кенә җегет басып тора, матур гына. Үземнең яшьлегем. Кайбер рәсемнәр бар инде, телевизион съемкалар буенча карыйм да шаккатам да инде, аннары гаҗәпләнмим дә инде. Менә шушы күз алдыма килә, ул мине шуның кадәр яшәртә. Хәтта авыруларны ала ул. Физкультура белән шөгыльләнү бармы монда? Монда диета саклау бармы монда? Диета дип Мин гади авылча ризыклар әзерләп, шулай иттереп ашап яшәргә өйрәнгән инде. Әле ниндидер кыйммәтле әйбер алу, әле ул сатып алып ашау, әле ул әйбәт дигән сүз түгел, гомумән. Гап-гади зур, зур түгәрәк ни, ниләр, пекарня кибетләре бар бит инде. Зур түгәрәк кара ипи алам. Кара ипи, арыш ипи ул шуның кадәр әйбәт. Аннан безнең якка китереп саталар, ни дә фермерларның сөтләре шулай ук әйбәт. Натураль продукт белән. Натураль продукт инде. Бик сыер мае белән дә бик мавыкмыйм дигәндә сирәк-сирәк кенә инде шулай иттереп. Чәй, кофе инде. Әйе. Сөтле чәй, әлбәттә. Әйе. Катыклы аш, менә шул. Неужели сөтле чәй эчәсең син? Һәрвакыт. Минем шикелле икән. Гомер буе сөтле чәй, әйе. Әйе. Ул шуның кадәр, шуның кадәр әйбәт ни була, ризык була ул, туклыклы ризык әле ул. Әйе. Менә гаилә хәлең белән дә танышып кит әле, оныкларың бар бит инде хәзер синең. Әйе, Аллага шөкер, зур малаем Сәйдәш, кече малаем Ихтияр бит инде. Зур малай 30-дан узды инде. Аның ике, ике кызы бар. О, о, ни, киленебез театрда эшли. Татарстанның атказанган артисты. Яшьли килеш аңа бирделәр. Исеме? Гөлчәчәк Гайфетдинова. Кызларыбыз Саҗидә белән Җәннәт. Ай, нинди матур исемнәр. Малайларың да исем бик матур бит, Ихтияр белән Аллага Сәйдәш. шөкер, мөселман исемнәре. Әйе, бик матур исемнәр, субханалла. Гомумән, безнең, безнең Ә тормыш әти-әниләрнең иптәшеңне дә әйтеп кит инде. Ә? Тормыш иптәшеңне дә. Ә тормыш иптәш, иптәшем Факия була. Гомумән, безнең әти-әнинең балалары гел мөселман исемнәре. Исхак, Тәнзилә, Ислам, Җәмилә, Әлфия, Искәндәр, Илдар, Илдус. Ә, шундый матур исемнәр. Шундый исемнәр, әйе. Әйе, матур исемнәр. Инде вафат ниләрен әйтә алмыйм, аларның да шундыйрак исемнәр. Әйе. Аларны искә алуыбыз да дога булып барып Дога бирсен, булып барыр, әтигә, әйе, әнигә, әйе. туганнарыңа да дога булып барып бирсен. Менә син бүгенге көндә тормышыңнан канәгатьме? Э, ничек канәгать булмыйсың инде? Э, гел концертлар юк инде, әлбәттә. Безне каядыр чакырып, каядыр кушып программаларга бик үк теләмиләр. Яшь тә бар дип әйтүчеләр, карт инде ул дип тә әйтүчеләр бар. Мин карт түгел. Йөрәк ничәдә хис итәсең йөрәгең? Мин карт түгел, мин 45-ләр чамасы. Әйе, әйе. Шунда туктап калган. Әйе, әйе. Карт дип әйтүчеләр мин анда гомумән бабай. Үзләре миннән яшь булалар әле. Кайбер режиссерлар бар шундый. Картларны кертмибез программага. Диләр. Дип әйтүчеләр бар. Әйе, әйе. Әлбәттә, гарьләнәм инде, ләкин шуңа да карамастан мин барыбер эшлим әле. Җырларымны әзерләп куям, җырларым әзер тора. Һәрвакыт каядыр ниндидер чараларда мин Барыбер шул җырларымны кулланам, яңаларын табып торам, яңаларны да яздырам. Һәм инде кайбер программда була яшьрәкләр алып минем җырны җырлый икән, мин җырлаган репертуардагы җырны җырласыннар, бер сүз әйтмим. Бик әйбәт. Минем башкасы бар. Әйе. Әйе. Җырласыннар, ул бит инде синең до эшне дәвам иттерү дигән сүз. Әйе, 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 шулай, нәкъ Синең шулай. иҗатны озынайту дигән сүз бит ул. Әлбәттә. Бик күбесе менә әле э, тәртипне ачып карама, Болгарны ачып карама. Бик күп мин җырлаган җырларны җырлар. Бер ун гына кеше көненә тыңлыйм да. Җырлыйлар, җыр, җырласыннар дим мин. Әйе. Без дә бит Илһам абыйларны җырладык. Әйе. Рәхим Куловларны җырладык. Әйе. Илһам абыйны кабатларга тырыштым мин. Илһам абый кебек булам дип йөрдем мин. Әмма ләкин мин аның җырлары белән аны кабатларга тырышып, мин үземнең тембрымны ачтым. Синең Милли. тембрың кешегә ошамаган, башка Әйе. кешенекенә. Шулай диләр инде. Үз тембрымны ачып, шул тембрга көйләр салып, сүзләр әйтеп дигәндә шулай җырым, җырларымны булдырып килдем мин һәрвакыт. Искәндәр, син бит әле шигырьләр дә иҗат итәсең. Син бит шигырьләрен дә. Әзрәк бар инде ансы инде аның җырлар, җырлар белән бәйле рәвештә генә. Әйе, менә менә халкыбызга багышланган шигырен дә бар бит әле. Бар, әйе. Әйдә шуны да сөйләп кит әле безгә. Соңгы вакытларда ничектер гарьләнүләр дә булды инде, төрле-төрле чараларга да катнашып булмый. Аннан соң милләтнең санын алу буенча ниндидер ачу килә торган мәгълүматлар килә. Менә таяну ноктасында телевизорда бик еш сөйлиләр. Ульян ягы, әйтик, э, Башкортстан бик уйнаткалый халыкның күңелендә төрле фикерләр белән. Шуңа инде мин әйтәм, сагайма син, тирә-ягыңа каранма, әйтер сүзең туп-туры әйт, кире уйлардан тарланма. Әлбәттә, әйтерләр сиңа, кара ничек татарлана. Безнең халык шулай бит инде. Шөкер Аллаһы Тәгалә дан шөһрәт вә батырлыкны мулдан биргән татарларга дим мин. Амин. Амин. Әйе. Шулай бит. Әйе, без батыр да халык, без кыю да халык, без булдыра торган да халык. Сара апаның җырын кайвакытта җырлап куям теге Нәби Дәүли сүзләрне. Әле март айларында кайдыр Өлгәшән йортка такта элделәр дә. Туктагыз әле әйтәм, җырламыйча булдыра алмыйм. Батырларны күрсәң, гаҗәпләнмә. Батырлар күп татар илендә. Татарстан минем республикам, күңелемнең яши түрендә. Татарстан минем республикам, Россиянең гүзәл җирендә. Әйе. Шулай бит? Афәрин, әйе, шулай. Бу җырны калдырырга мөмкин түгел. Кайбер программаларда, "Эй, иске җыр инде ул" дигән булар. Бер ничек тә иске була алмый андый Искесе була җырлар. алмый бит аның җырның искесе була алмый. Сандугачы бар э, нинең Яхинның. Әйе. Нине э, Сәйдәшевнең хушаулымнары һәм башкалары бар. Җыр иске була алмый. Сарапа җырлары, менә бу җырлары тагын күп инде, күп инде әйтеп бетерегез. Бер дә иске булмый, искерми ул. Чөнки татарның искерми торган җырлары бар, шахталар бар. Әй бит. Халкыбыз көйләре. Халкыбыз көйләре искерми торган гаҗәеп санап китсәң, ой, алар мәңге яшәячәк, алар бер кая да китми. Яңа җырлар чыга ул, җырчылары белән чыга. Иләктән иләнәләр дә. Җырчылары белән китеп тә баралар ул җырлар. Әйе. Мәгънәлеләре кала инде әлбәттә. Әйе. Әле яңа буын, яңа буын өлкән әйгәчтән саклап калырмы әле ул җырларны, юкмы? Әмма ләкин кадр бер мәҗлескә җыйгачтан, җыелгачтан я шактыны, я туган авылымны һәм Я күбәләгемне. Күбәләгемне, я алмагачлары шундыйларны җырлап утыра бит халык. Әйе. Урыс халкында да шулай ук ми. Әйе. Үз, Шулай. үз, үзенең мәңге җырларын яшәтеп килә. Ул бик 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 мәгънәле әйбер ул. Шушы җырларга кайтып, шушы җырларга таянып яшәү. Чөнки ул гасырлар уза инде. Ныгып бара, сеңеп бара. Янында йөреп йөргән баласының да күңеленә кереп бара ул. Әлбәттә. Менә. Искәндәр, менә синең күптән түгел генә туган көнең булды. Юбилей бит. Аллага инде. шөкер. Юбилей. Ну, нәрсә дип әйтим икән? Яшьне әйт, хатын-кызның гына яшен әйтми диләр. Синекен әйтергә ярый. Юк, мин артист буларак әйтсәң дә ярый, әйтмәсәң дә ярый, әйтмәсәң әйбәтрәк. Әйтмәсәң әйбәтрәк. Ярар, менә тырышып белеп карасыннар, Искәндәр Биктакировка ничә яшь тулды икән, нинди юбилее булды икән, әй бит. Әйе, әйе, белеп куй. Белеп карагыз әле, безгә язып җибәрсәгез дә ярый. Искәндәр, чын күңелдән юбилеең белән котлыйбыз. Татар халкы, татар дөньясы, татар тамашачысы исеменнән. Менә әле мондый юбилейларың алда күп булсын. Амин. Сәламәтлегең нык булсын. Амин, амин. Тормышың бәрәкәтле булсын. Амин. Балаларың, гаиләң исән-имин булсын. Менә гел сине шатландырып кына торсыннар. Менә шулай халкыбызның яраткан җырчысы булып, яңа җырлар иҗат итеп, татарны, тамашачыны, милләтне куандырып яшәргә язсын сиңа. Амин, шулай булсын, э, э, Гөлназ. Сез бик зур эш эшлисез. Бу дөнья студиясе белән, татар конгрессы белән берлектә кайда гына булмыйсыз, кайчан гына телевизорны ачсак та, каядыр милләт өчен үз сүзегезне әйтеп, халыкны туплап, берләштереп, мәгълүмат биреп, монда алып кайтып, ул мәгълүматны җиткерәсез. Шулай дәвам итсен иде. Мин уйлыйм, безнең татар халкы икенче урында булып, һәм дә артыграк сан белән э, нәтиҗәләр килер дип уйлыйм мин. Амин. Амин, шулай булсын иде. Амин, шулай булсын. Исән сау булыйк, кабат очрашырга язсын безгә. Амин. Безгә матур җырлар кирәк. Мәгънәле җырлар кирәк. Амин. Без сездән шундый матур җырларны көтеп калабыз. Рәхмәт, кабат килергә насыйп булсын сезгә. Амин. Амин.